Һезгә кайда яшәргә уңайлырак булырны? Авылдамы әллә калалам? Авылда яшәргә әйбәтрәк булыр иде соң. Возможно, тоже Путин авылда хәзер. Өзебез калада яшәйбез, әлеге моментта кайтып ятабыз менә авылга. Һез хәзер юлда барагыз? Әле не юлда барабыз, тыңлап барам да сезнең радиогызны, кайда яшәргә. Возможно, булмаштан күченәсең инде әкренләп, әлеге моментта кайда возможно булмаштан ничек яшәйсең инде авылда? Эше юк. Фирмалар җимереп бетергәч, колхозлар бетте. Кая барасың? Аңлашылды. Анда аңлашылды. Утагым. Рәхмәт. Шалтыратсаңыз сезгә авылыгызга имен-һау кайтып җитүегезне теләйбез. Бәла казалар урап үтсен. Аңлашылды дигән һүз һезгә Аңлашылмаган. Без аңланык һезнең позициягызны дигәнне генә аңлата. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, был агайдың ошондай насар һүзе өчен үзебез гафу үтенәбез.